Сәлам дуслар, күптән түгел мин инде саубуллашырга әзер булган кирләрне яңарту усулын таптым. Әгәр сезне дә кирләрне ничек агартырга, күптәнге тапларны ничек бетерергә дигән сораулар борчый икән, бу видеода бүлешәчәкмен. Башта эш фронтын карап узыйк. Бу киемнәрдә күптәнге таплар, аларны инде төрле усуллар белән чыгарып каралган, күп тапкырлар юылган һәм инде ташларга әзерләп куелган киемнәр бу. Колготкалар исә юырга әзерләнгән. Алданыш куныча гына бу усул белән чистартып карарга исәп. Димәк, безгә 5 литр кайнап торган су кирәк. Шунда 100 грамм кир юу порошогы салабыз, 2 кашык сыек май һәм 2 аш кашыгы отбеливатель мин персоль салдым. Су безнең кайнап чыккан һәм сүндерелгән булырга тиеш. Кирләрне шушы сыекчага салып, суынганчы тотабыз. Ул якынча 4-5 сәгать була, яки төнгә калдырырга мөмкин. Аннары кир юу машинасына салып, гадәти режимда юабыз һәм киптерәбез. Әйдәгез, хәзер нәтиҗәләрне карыйк. Күргәнегезчә, күп айлар, еллар буе көрәшеп тә җиңә алмаган таплар биткән, кирләр агарган, дөрес краска эзләре кайбер җирләрдә бар. Һәм инде колготкаларның кайберләре агарып бетмәгән, аларны озаграк тотарга яки алдан ышкырга кирәк булгандыр дип уйлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әгәр видео файдалы булган икән, сездән лайклар һәм комментарийлар көтәм.